Эфирде атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кич, исәнмесез. 1 март язның 1 кеше бу. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Урман илебез байлыгы, тиңсез хәзинә. Аны саклау буенча төбәк проекты Саба районында уңышлы эшләп килә. Укырга һәм укырга. Бу сүзләр һәр чорда актуаль. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә Рәсәйнең данлыклы педагог-психологы Вячеслав Букатов белән чираттагы укулар булды. Чаңгы, йөзү, волейбол районыбызның спорт сөючеләре берничә спорт түрі буенча көч сынашты. Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Лесхоз селекция ырлыкчылык үзәгенә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры урынбасары Рәис Гумаров килде. Очрашуның максаты экология милли проектының Татарстан Республикасында урманнарны саклау төбәк проекты кысаларында башкарылышы эшләрнең торышын тикшерү иде. Министр урынбасары белән безнең иҗат төркеме дә аралашты. Татарстан Республикасының Урман хуҗалыгы министрлыгы экология милли проектының урманнарны саклау федераль проектын тормышка ашыруда 2019 елдан бирле катнаша. Экология милли проекты ул безнең инде президентыбыз Владимир Владимирович Путин юлламасы белән, аның инициативасы белән 19 елдан бирле эшли. Ул елдан бирле инде безнең республикада 18 000 гектардан артыграк урман утыртылды. Бу экология милли проектының төп күрсәткече безнең утыртылган урманнарның киселгән һәм юкка чыккан урманнарга карата чагыштыру белән билгеләнә. Ул менә бу елга 24 елның ахырына таба ул 100% булырга тиеш. Инде безнең ул күрсәткеч күптән инде 100%-тан артыграк. Без киселгән урманнарга караганда урманнарны күбрәк утыртып барабыз. Узган ел белән караганда безнең узган ел без 12 тоннадан артык агач орлыклары җитештердек һәм 34 миллионнан артыграк үсентеләр җитештердек. Бу елга да безнең шундый ук безнең алда бу проект буенча эшләү бурычы тора. Безнең бу елга планнарга килгәндә без 20 тоннадан артык агач орлыклары җитештерергә тиеш. 30 миллионнан артык үсентеләр үстерергә тиеш һәм 2,5 гектар тирәсе урманнарда агач утыртуга тиеш. Безнең моның өчен бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Урман селекция ырлыкчылык үзәгендә агач ырлыклары әзерләү һәм үсентеләр җитештерү шулай ук милли проект кысаларында башкарыла. Биредәге үсентеләр ябык тамыр системалы. Ел саен 3 ротация эчендә биредә якынча 12 миллион дәнә үсенте үстерелә. Аларның яртысы гади нарат, 30% чыршы, 15% Себер карагае, 5% агачларның башка тукымнарына туры килә. Шулай ук биредә яшелләндерү өчен кулланыла торган агач һәм куак тукымнарының 40-тан артык түрі бар. Эш безнең башлана күркә эшкәртүдән, күркәдән алабыз орлык. Лесничестволар разнарядка буенча җыялар. Без шуларны эшкәртәбез. Алабыз шуннан орлык. Чәчү вакыты җиткәч без чәчә башлыйбыз. Орлыклар үтә төрле стадия тикшерү. Без алабыз иң яхшыларын гына, шуларны утыртабыз. Хәзерге вакытны семенной центрда эш бетте, орлыклар алдык. Biz чәчү процессына тотындык. Безнең инде торф та кайтты. Без полный ход чәчәбез. Елына 12 миллион кәлшә үстерәбез. Бөтенесен бүгенге көндә реализовать барабыз инде. Утырту процессы автоматлаштырылган чәчү линиясыннан башлана. Торф тутырылган ячейкаларга орлыклар урнаштырыла, мульчәләнә. Кассеталар металл рамнарга куелып теплицаларга чыгарыла. Биотехнологиялар лабораториясында агачларны гына түгел, декоратив куакларны, шулай ук җиләк-җимеш үсентеләрен дә клонлаштыралар. Без инде Татарстан урманнарыннан перспективалы уңай формалы агачларны сайлап алып, шушы лабораториядә клонлаштырып үрчетәбез. Бу инде экологиягә дә, урман сферасына да бик килешә торган агачлар була. Бу лабораториядә үскән үсентеләр, алар уже вирусларсыз, авырларсыз булалар. Аларны бездә үрчеткәннән балчыкта үскәнчә хәтлек 2-3 ай вакыт кирәк. Экология милли проекты кысаларында урманнарны торгызу һәм саклау буенча масштаблы эшләр алып бару өчен утыртыласы орлык үсентеләренең нык сыйфатлы булуы шарт. Хәлисә семенной центрга килгәндә ул безнең өчен горурлыгыбыз. Бу безнең Европа күләмендә иң зур питомникларның берсе дип әйтергә кирәк. Һәм бик әйтик
бик качестволы шундай үсентеләр җитештерәбез, һәм алар бөтенесе дә шушы республика күләмендә безнең кулланылып барыла. Әлбәттә, без бу лесосемейный центрның эшчәнлеге белән бик канәгать. Елдан-ел алар инде менә монда үзләренең аларның специалистлары бар. Аларны ел сайын алар белемнәрне арттыру буенча, өйрәнү буенча бик күп эшләр башкаралар. Һаман аннан соң инде эшлиләр бик теге нәтиҗәле, шундый серьезный шимал белән генә аларның инде бөтенесе килгән һәм аларның җитештерген үсентеләре дә бүгенге стандартларга туры килә. Соба урбан хуҗалыгы эшчәнлеге ил җитәкчелегенең дә күз уңында. Узган елның сентябрь аенда биредә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Россия вице-премьеры Виктория Абрамченко булдылар. Шулай ук бу чарада Рослесхоз башлыгы Иван Советников та катнашты. Мәртәбәле кунаклар Соба урман хуҗалыгы эшчәнлегенә югары бәя бирделәр. Сабаның сәләтле балалар интернат мәктәбендә яңа уку елыннан укытуда яңалыклар кертергә җыеналар. Төп юнәлеш итеп физика, математика фәннәре сайлана. Белем үзләштерүдә төп басым менә шулай төгәл предметларга юнәлдерелә. Моңа әзерлек эшләре инде бүгеннән алып барыла. Укытучылар, укучылар каршында үз эшенең осталары булган фән докторлары, галимнәр чыгыш ясый. Алар үзләренең укыту, белем бирү алымнары белән таныштыра. Шушы көннәрдә мәсәлән мәктәптә Мәскәү дәүләт университеты профессоры, Рәсәйнең данлыклы педагог-психологы Вячеслав Букатов белән укулар булды. Собада сәләтле балалар өчен интернат мәктәп 2013 елдан эшли. 11 ел дәвамында ул республикада үз исемен аклап, йөзләгән укучыларын тормышка, илгә көнгә сәләтле итеп тәрбияләп озаткан белем йорты. Бүгенге көндә биредә 188 укучы бар. Шуларның 11-е чыгарылыр сыйныфта, 26-сы беренчедә генә укыйлар. Агымдагы уку елында берләрнең 13 балалы 2 сыйныф булып ачылуы мәктәпнең дәрәҗәсен бермә-бер арттыра. Биредә төпле белем бирүләренә ышанган әти-әниләр сафы арта дигән сүз бу. Яхшы укытучы ул балаларга төпле белем бирүче укытучы гына түгел, үз өстендә һәр даим эшләүче укытучы. Бу принципларны инде без үзебезнең шушы укытучыларыбыз алдында да куябыз һәм укытучыларыбыз һәр даим үз өстәрендә эшләсеннәр өчен төрле мөмкинчелекләр тудырырга тырышабыз. Педагогик коллективның белемен күтәрү максатларыннан алымнарның төрлесе кулланыла. Мәктәптә атна сайын диярле укытучылар өчен методик семинарлар үтә. Үз эшенең осталары булган фән эшлеклеләре белән укулар аеруча көтеп алынганы һәм нәтиҗәлесе ди директор. Мәсәлән, бу көннәрдә аларда Мәскәү дәүләт университеты профессоры, педагогик фәннәр докторы Вячеслав Букатов була. Аның белән дуслыклары исә узган көздә Карелия республикасында булган педагогик форумда башлана. Сабаларда профессорның фәнгә тартылган яңа буын тәрбияләүдә укыту алымнары зур кызыксыну тудыра һәм алар аны үзебезгә чакырып кайталар. Теләктәшлеккә ризалык белдергән Вячеслав Михайлович инде менә 2нче мәртәбә безнең районда. Доктор алып барган дәресләрнең нәтиҗәләре күренә дә икән. Традицион дәресләр вакытында бала тик парта артында утыра, укытучы сөйли. Инде Вячеслав Михайлович тәкъдим иткән методлар буенча безнең инде дәрес вакытында балалар киресенчә парта артында утырмыйлар, инде һәр вакытта хәрәкәттә. Алар инде я төркемнәргә бүлешеп эшлиләр, я инде парларда эшлиләр. Ягъни дәрес буе алар гел хәрәкәттә. Һәм инде безнең хәрәкәт вакытында баш миянең эшчәнлеге дә арта бит. Шуңа күрә инде менә бу алымнарны, бу методларны без отышлы дип саныйбыз. Профессордан укыту алымнарының иң беренче үзенчәлеге ул укытучы һәм укучы арасындагы кысаларны, киртәләрне алып ата. Аның дәресләрендә парта артына утырган укучы һәм такта каршына баскан укытучы юк. Бары тик күмәк аралашу, хәрәкәт кенә бар. Белем алу бер-береңә ышанычка корылган. Озак еллар сәләтле балалар мәктәбендә башлангыч сыйныфларда укытучы Альбина Салихова Букатов укулары укытучылар өчен зур яңалык ди. Бу профессорның эше белән без күптән таныш инде, без аларның дәресләрдә кайбер элементларын кулланадыр идек, ләкин инде менә ул хәзер чыннан да үзе белән бергә эшли башлагач, бергә аның белән аралашкач, біз инде бик күп вакытлы аңа багышлыйбыз, аның белән укыйбыз. Һәм инде аның менә бу алымнары балалар белән аралашуны күзаллый, балаларны якыннан белү һәм
икенче төрле форматта дәрес үткәрү, балаларны бер-берсе белән аралашырга өйрәтү, бер-берсе белән контакт булдыру дип әйтик инде. Һәм инде балаларның сөйләм телләре дәген бай. Алар бер-берсе белән мөнәсәбәтләр үзгәрә, дуслашалар тагы-дагын. Һәм инде уен аркылы бала ниндер яңа белемгә омтыла инде. Чыннан да бу сизелә, балалар үзләре сизмәсәләр дә, моңа инде күпмедер вакыт кирәк, ияләнергә кирәк бу алымнарга инде. Һәм чыннан да миңа калса бу бик файдалы. 10-нчы сыйныф укучылары профессор белән узган дәрестән соң без бер-беребезне ишетергә өйрәндек диләр. Малайлар, кызлар арасында үзара, укытучыга да мөнәсәбәтләр башкача яңара. Мин классташлар белән бик әйбәт дикция белән һәм интонация белән сөйләшә алмыйдык дәрес вакытында. Профессор шуңа күрә шундый балкон дигән метод уйлап чыгарды. Шуннан соң без дәрес ахырына кычкырып, аңлаешлы бөтен балалар ишетелә торган тавыш белән сөйләшә башладык һәм дәрестә бик күңелле үтте. Безгә мондай галимнәр беренчедән килә һәм безнең монда үзенчәлекле дәресләр без беренче тапкыр кердек. Без андый дәресләрне көтеп алабыз, чөнки алар икенче төрле кызыкчан була һәм ул безне үзедәген Мәскәүдә көтеп калам дип калды. Без үзебездәген җәй көне Мәскәүгә баруны уйлап торабыз. Внимание, вам нужно сейчас не со мной клоун, не после меня клоун, а друг с другом, чтобы получилось дружное эхо. Дружного эха не получилось. Рикошет. А вы сделайте так, чтобы дружное эхо было. Недружное эхо. Уже дружная. Ну и последний раз. Вячеслав Букатов укыту алымнарында өстөнлек уен формасына бирелә. Шуңа күрә ул үзе социо-уен педагогикасы белгече булып тора. Аның өчен укытучылар дәресне куючы режиссер, ә балалар алып баручылар. Алар үзләренә сорау куеп, аңа җавап эзләп, соңыннан нәтиҗә чыгарып, дәресне җанлы итәргә тиешләр. Һәм бу безнең шулай килеп тә чыкты диләр 5-нчеләр. Ул безне төркемнәрдә эшләргә өйрәтте, үз-үзеңә ышанырга өйрәтте. Ул безгә өйрәтте курыкмаска, тырыш дип язырга, курыкмаска. Ул безгә икенче тапкыр килде инде. Менә без монда төрле эзләнүләр эшләдек. Текстта сүзләрне яздык, җитмәгән. Һәм шулай бетте инде. Профессор белән кызгый, аны 3нче тапкыр безнең мәктәптә көтеп калабыз. Профессор Вячеслав Букатов белән укулар дәвамлы булачак. Ул хәзер сәләтле балалар интернат мәктәбенең фәнни консультанты булып тора. Коллектив аннан вебинарлар ала. 10 укытучы профессор белән ныклы фәнни нигездә шөгыльләнә. Районда киләсе сәфәрендә ул әти-әниләр белән очрашырга әзерләнә. Атна информацион программасы кысаларында сезне 2023 елның йомгаклау сессиясына әзерләнгән күргәзмәләр белән таныштыруны дәвам итәбез. Башка еллардан аермалы буларак, мәгариф бүлеге быел күргәзмәдә аерым майданчыкта урын алган иде. Күрсәтерлек эшләре күп, яңалыклары шактый. Аларның эше белән без дә танышып кайттык. Балалар барлыкка китергән эшләнмәләр һәр вакыт игътибарга лаек. Күпчелеге гаилә, фән һәм технологик үсеш елына багышланган. Балалар иҗат үзәге декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсендә балалар ясаган картиналарны, шүлмәк ясау зонасында мастер-класслар күрсәттеләр. Яшь натуралистлар лесхоз бистәсеннән килгән. Селекция үзәгенең лабораториясында алар үсемлекчелек серләренә төшенә. Сегодня зрителям мы покажем, как мы размножаем, планируем плюсовые формы липы мелколистной. Покажем, как вообще все это устроено, как мы изучаем это, как мы это выращиваем.
Мозаика сәнгате үзе бер дөнья. Табигый шималдан барлыкка китергән эшләнмәләр, мозаикадан ясаган картиналар янында җитәкчеләр тукталыш ясап, район башлыгы әлеге сәнгатенең башлангычын хәтердә яңартты. Мәктәптә мәйдам алфавитны булдырыйга стенага. Безнең менә даренка кирсәң, мозаикадан ясалган безнең алфавит. Шуннан мәйдам бездә кружокта булдыра кирәк, аны ясаган. Olsun җибәреп, olsun җибәреп кайтып, безнең бүгенге балалар белән тәрбия белән шөгыльләнәләр. Балалар белән төрле табигать күренешләренең, төрле картиналар, чигү эшләнмәләре, табигать калдыкларыннан ясалган төрле сувенирлар эшләдек. Балаларга бу бик тә ошый, нәрсәдер уйлап чыгару, чигү, уенчыклар ясау. Соңгы елларда ЧПУ станокларында эшләү егетләрнең яраткан шөгыленә әйләнде. Биредә фрезер эшләнмәләренең ниндие генә юк. Мондый станоклар районның 3 мәктәбендә бар. Суды модельләштерү күргәзмәсе портны хәтерләтә. Бер суды модельне ясау өчен оста куллыларга 5 сәгать вакыт кирәк. Мондый түгәрәк районыбызның 4 мәктәбендә эшләп килә. Анда 60лап бала шөгыльләнә. 3D модельләштерү түгәрәге 2013 елдан бирле эшли. Шулай ук 4 мәктәптә 60 укучы бик теләп йөри. Киләчәк роботлар кулында дигән сүз хәзер ишен барлыкка әйләнде. Авыл хуҗалыгы өлкәсеннән башлап бөтен тармак хәзер роботлаштырылып бара. Без бүген үзебезнең выставкада тәкъдим итәбез роботларны. Игътибарсагыз, безнең төрле модельдәге роботлар бар. Бабаларның үзләре уйлап чыгарган, фантазиясы белән уйлап чыгарган роботлар. Инде роботларны алар төзүләр шулай, безнең менә командада инде итик. Шу егетләр арасында берсе безнең инженер, инде икенчесе безнең программист. Әйтсәк, берсе инде төрле үзе уйлап чыгарган роботны чынга ашыргач, икенче егетебез инде программист егетебез шул роботка үзенең программасын яза. Бу инде безнең беренчедән ике төрле һөнәр өйрәнү. Икенчедән командный работа дигән инде шундый сыйфат барлыкка китерә. Командада эшләү, бер-берсен аңлап, программистлар белән инженерлар бер-берсен аңлап, алар бер-берсенә технический задание бирә бер-берсенә. Мәсәлән, инженер төзегәндә робот сиңа шундый программа язылачак саңмады. Һәм инде алар шуны чынга ашыра. Фән һәм технологик үсеш елы егетләргә тагын да яңа мотивация бирә. Хыялларында яңа Arduino базасын өйрәнү. Бу егетләр түгәрәккә 5 елдан артык йөри. Остарган яшь робот техникасы белгечләренең тагын да көчле программа белән эшлисе килә. Бала һөнәр проекты буенча балалар белән Гафел гаилә компаниясе да актив эш алып бара. Алар балаларда табигатькә карата мәхәббәт тәрбияли, үсемлекләр сиренә төшендерә. Безнең 2019 елдан бирле башлап Саба районында бала һөнәр проекты эшләп китте. Без балаларны садиклардан, мәктәп балаларын кабул итәбез. Һәм инде алар белән бик кызыклы, җәй көне без алар белән бик файдалы микрозелимдә утыртабыз һәм бакча эшләре белән таныштырабыз. Кыш көне инде бакча эшләре белән таныштырып булмый аларны. Шуңа күрә микрозелим гына утыртабыз һәм берничә төрле уеннар уйнап алабыз. Микрозелень ул безнең бик файдалы, ул иммунитетны ныгыта, анда бик күп С витамины һәм кан тамырларын, йөрәк эшләвен яхшырта. Балаларга бик ошый, бик файдалы юнәлеш. Безгә дә бик ошый балалар белән эшләргә. Башкала кунаклары район мәгариф бүлеге эшчәнлегенә югары бәя бирде. Бик күпләргә үрнәк итеп куярлык Саба районының һәр өлкәсе заман белән бер адымда баруын дәвам итә. Изге Рамазан айы якынлашкан көннәрдә Кибәшә авылында Азан бәйгесе үтте. Бу хакта Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Авыл өстендә азан тавышы. Нинди илаһи моң, күңелләрне иркәләүче, назлаучы аһәң бу. Азан әйтүчеләр гомер-гомергә авылда зур хөрмәткә ия булган. Шушы көннәрдә Олы Кибәше авыл мәчетендә азанчылар бәйгесе булып узды. 25 еллап әтием Рафаэль Хабиб Рахман улы Шәрәфи шушы мәчеттә имам ярдәмчесе булып эшләде. Ул бөтен шушы мәчетнең финанс эшләрен алып барды. Аның көндәлегендә менә 2000 елдан алып кызык кына язмалар бар дип әйтәсем килә. Әти авылга менә кемнәр мәйет мәсәлән кайлардан кайткан, кайсы
ниченче елга булган имам кем булган ул вакытта, кем куйган имам буларак, аларны да язган. Аннан соң менә шушында җыелган садакаларның бөтенесен тиеннә хәтле кайларга тотылган, уларның барысын да язып барган. Аннан соң тәрвих намазларына, җомга намазларына кемнәр килгән, һәрберсен көн сайын менә җомга җиткән сайын уларның һәрберсен шушы мәчетнең бер тарихын алып барган кебек алып барган. Уйладым да мин балаларны мәчеткә китертү уйы туды. Шушы әти истәлегенә дигән булып инде, шушы мин әйтәм, муллаларны, абыстайларны да искә алу булыр диеп, менә без инде икенче ел рәттән уздырабыз моны. Менә елдан-ел балаларның саны арта, мин аңа бик каты сөенәм һәм менә иң рәхмәтлеме мин шы Олы Кибәче авылы мәктәбенә беренче чиратта алар балалар һәрвакыт менә шы мәктәп директоры да, безнең завучларыбыз да, укытучыларыбыз да шушы балаларга хәйр-фатиха биреп, алар бөтенесе шушы мәчеткә килделәр. Аннары шушы Олы Кибәче мәчете имамы Рәис хәзрәткә бик зур рәхмәтлемен. Алар һәрвакыт менә шу идеяләрне безнең яклап, хуплап каршы алалар. Һәм инде шул ук вакытта әйтәсем килә, менә шу мәчетебезне, матур мәчетебезне, безнең беренче мәчетебезне авыл халкы төзеткән булса 1992 елда, менә 15 ел элек шушы Фәнил мәчетен үзебезнең авылдашыбыз Акбарыс банкы идарәсе җитәкчесе Зөфәр Фәнил улы Гәрәев төзеткән. Ул мин бу идеяны аңайттым, ул минем бу идеямны хуплап каршы алды. Әйдә рәхәтләнеп уздырабыз дигәчтен, аның да финанс ярдәме белән шулай ук быел авылдашлар үзләре теләп, минем классташларым, туганнарым, күршеләр, аннан соң шушы авылда төрле елларда имам, мулла булган, азанчы булган бабайларның оныклары бик теләп ярдәм иттеләр. Дәрәҗәле, иманлы эшкә тотынасың икән, яныңда ярдәм итүчеләрең булса, нинди рәхәт. Яшел үзәннән Габделхамид хәзрәт Зиннатуллинның килүе үзе бер дәрәҗә. Мондый матур мәчетләрнең эчендә балалар белән дә тәрбия эше алып барылганда, дөрестән бу матур юнәлештә ихласлы халык һәм дин мәчетләрнең тулыландыру, киләчәктә мәчетләр инде шулай яшь буын белән тагын да динебез дәвам итсен дип, шулай хезмәт алып баруларына әлбәттә без рәхмәтле. Әлеге бәйгегә районыбызның Олы Кибәче, Кече Кибәче, Төбәк, Икшермә, Олыяз авылларыннан, Теләче районының Шәткә авылыннан 18 яшькә кадәрге 24 малай катнашты. Озан әйтү ул җиңел эш түгел, аның бит инде төрле макамнары бар, менә без инде күп очраклы үзебез татарча әйтәбез бит инде үзебезнең макамда азаннарыбызны әйтеп киттеләр, аны өйдә әйтсәң дә бер нәрсәсе юк дип, өйләрегә шулай азанга сезнең тавыш белән яңгырап торса, шулай бик күркәм гамәл булыр. Инде әйтәләр, балаларны әллә күп әйбергә өйрәтәсе түгел, иң беренче чиратта Коръәнгә өйрәтәсе дип, калганын башкасын Коръән үзе өйрәтеп бетерә балаларга дип. Шуңа күрә хөрмәтле укучыларыбыз, балаларыбыз, сез инде Коръәнне укырга өйрәнеп, шулай азан әйтергә өйрәнеп, мәчеткә шушында укуларга йөрсәгез, шушында тәрбияләнсәгез, мәктәп өстәвенә шушы тәрбиягез, шушында алган гыйлемегез сезгә тормыш буенча дөрес булып, кеше булып, шын мөселман булып яшәргә бик зур ярдәмче була инде. Бәйге булгач, аның жюрие иң оста азан әйтүчеләргә бәя бирүчесе дә була. Бәйгене узган ел беренчелекне алган Әмир Мөхәммәтҗанов башлап җибәрде. Аллаһу акбар. Аллаһу أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Азанчылар бәйгесе турында ишеткәч, Төбәк авылыннан Раил Фәсхетдинов бер атна эчендә азан әйтергә өйрәнә. Алай гына да түгел, ул әле сүрәләрне дә матур итеп укый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Олы Кибәче мәчете ул көнне кешеләрнең шат йөзеннән, сөенеченнән нурдай балкыды.
шатлыклы мизгилләр күңелләрнең кылларын чертте. Киленем христиан дининнән, ул татар диненә чыгып, бүгенге көндән намазлар укып тора. Менә баламны, оныгымны киленем өйрәтте. Азан әйтергә. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Бәйгедә катнашучы малайлар белән әңгәмәбез барышында алар безгә төрле дугалар, сүрәләр сөйләп күрсәтте. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид, ва лам юлад, ва лам якул лаху куфуан ахад. Амин. Аллаху акбар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кул аузу бираббин-нас, маликин-нас, илахин-нас, мин шаррил васвасил-ханнас, аллази ювасвису фи судурин-нас, минал джиннати ван-нас. Үзенең бөтен гомерен механизаторлык эшенә багышлаган, районыбыз һәм республикабыз дәрәҗәсендә иң зур бүләкләргә лаек булган Мәҗит абый Шәриповны да без әлеге бәйгедә очраттык. Йортта салдым. Пенсиягә чыккач, елны ук дип әйтим инде. Дингә дә кирип киттем. Ходай Тәгалә миңа шушылай мөмкинчелек бирде. Йорт салырга дагы мөмкинчелек бирде. Әниләр дин тоттылар, бабайлар. Менә мин дәгән аларның диненә кирдем. Аллага шөкер, хәзер шул пенсиягә чыккан елымнан бирле диннән бер көндә калганым юк. Озанчылар бәйгесе тынычлыкта, шатлыкта, күңел күтәренкелегендә үтте. Һәрбер катнашучы бүләк алды. Әлеге бәйгене оештыручы авылда динне үстерүгә, мәчетләрдә озан әйтеп, яшьләргә дин юлына басырга булышлык күрсәтүче, махсус сценарий язып, барлык оештыру эшләрен үз өстенә алган республикада иң күренекле журналистларның берсе шушы авыл кызы Люция Шәрәфиева. Иманга кайт, намаз укы бәндә. Тар карашың китәр киңәеп, яшәрсең син якты уйлар белән, изгелекләр кылып, кинәнеп. Иртән кичен намаз укысаң син, шайтан дустың тормас яныңда. Коръән Кәрим белән вәгазьләнсәң, ислам нуры иңәр жаныңа. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне районыбыз юлларында күңелле күренеш белән башланып китте. ЮХИДИ инспекторлары ир-ат шоферларны бәйрәм белән котлап, бүләкләр өләште. Бәйрәм кәефләре телибез сезне котлап, бәләкәй генә бүләкне кабул итәбез. Июльдә хатын-кыз инспекторлар, полиция капитаны Гөлгенә Гаянова һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең район бүлекчәсе начальнигы Гүзәл Ягафарова эшли. Бүләкләр юл кагыйдәләрен бозмаган үрнәк шоферларга бирелә. Бәйрәм белән котлыйбыз. Шуның өчен юлларда юл йөрү кагыйдәләрен бозмыйча төгәл үтәп йөрүчеләрне, егетләребезне бәйрәм белән котларга дип кичкенә генә бүләкләребезне өләшергә чыктык. Бәйрәм белән барлык кеше затларны, әтиләрне, бабайларны, абыйларны, кемнәр инде рульләртендә барсында бәйрәм белән. Бәйрәм кәефе белән билгеле бер юнәлеш буенча юл алган ир-егетләр өчен бу көтелмәгән сюрприз булды. Ерактан куйышатлар, куллар әйтәм, шундый рәхәт булып китте. Бик рәхмәт сезгә. Мәгәни булай нитерләр туктатып котларлар дип. Сезнең тормышта булай котлаганнары бар идеме ЮХИДИ хезмәткәрләренең? Барыгызны да бәйрәмнәр белән ир-егетләрне дә кем армиядә булган, булмаганнарын да барсындаган исән-сау яшәргә язсын, авыртырга язмасын бер кешегә дә, юлларда хәвеф-хәтәрсез исән-сау йөрергә язсын. Ир-атларны 23 февраль белән котлыйм, саулык, сәламәтлек һәммәсенә дә. Рейд барышында кагыйдә бозучы шоферлар ачыкланмады. Бәйрәм иртәсе булуга да карамастан машиналар да, җәяүлеләр дә шактый иде. Инспекторлар соңгыларын да бүләксез калдырмады. Рәхмәт. Илебезне саклап торучы егетләребезне барсында бәйрәм белән котлыйм. Сау иминне кайтсыннар. Гаиләләренә, туган якларына без аларны көтеп калабыз. Бу сугышлар афәтләре бетсеннәр. Алдагы дөньяда тынычлык булсын. Тематик белешмәлекләр, блокнот, машина өчен органайзерлар шулай ук кирәкле бүләк. Очраклы рәвештә булуы бәхет эше. Хикмәт. Инде мин башта куркып куйдым, бәйдәм берәрсе нарушить итеп дигән. Ну, бу шундый приятный истерни. Туктату булды бүген. Юл йөрү кагыйдәләрен саклап йөрисезме? Обязательно. Мондый акция 8 март бәйрәмендә дә булачак. Руль артында йөрүче гүзәл затларны котлау шулай ук күркәм традиция.
Хәзер спорт яңалыклары. Илебездә игълан ителгән гаилә елына багышланган чаралар тулы куәтенә башланып китте. Шуларның берсе Саба yüзү бассейнында булып узды. Әти, әни һәм мин спорт гаиләсе бәйгесендә гаиләләр суда yüзүдә көч сынашты. Суда yüз аласыңмы? Җырларда җырланып, мәңге халык күңеленә кирип калган бу сүзләр инде хәзер тормыш девизына әйләнде. Бала туып бераз вакыт узуга, ул кайбер җирләрдә тууга ук аны йөзәргә өйрәтәләр. Медицина фәне буенча булай эшләү баланың сау сәламәт булып үсүенә зур йогынты ясый. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, хәзер инде халык өчен барысы да эшләнә. Үзебезнең байлар сабасындагы yüзү бассейнын гына алыйк. Биргә халык күп йөри һәм яратып йөри. Әби бабай, әти әни, балалар барысы да суда шәп yüзә. Саба бассейнында эшләүчеләр үзләренә йөрүчеләрне бик тә яратып, ихтирамлап, матур итеп каршы ала беләләр. Барлык эшке кагыйдәләрне өйрәтеп тә куялар. Шушы көннәрдә гаилә елы уңаеннан Саба бассейнында әти, әни һәм мин суда шәп yüзәбез дип исемләнгән бәйге булып узды. Бәйгедә барлыгы 200-дән артык кеше, 20-дән артык гаилә катнашты. Чараны тантаналы төстә Саба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов ачып җибәрде. Тизлеккә yüзү конкурсында катнашучыларга ул уңышлар теләде һәм су спортын яратырга чакырды. Бәйге 3 номинациядә: әти, әни бала, әти бала, әни бала номинацияларында узды. Ничек yüзүләр? Әйбәт. Әтиең булгач курыкмадың ахрысы? Ничек соң менә син бу бассейнга еш киләсеңме? Әйе. Атнага ничә тапкыр киләсең? Дудка. Ярышларда әле катнашканың бар идеме? Әйе. Ничәнче урынны алган идең? Беренче. Афәрин, син булдырасың икән. Тренировка йөриләр, менә шул әйбәтләп кенә займәсләр. Без үзебез атнага шул 1-2 тапкыр килеп йөзәргә тырышабыз инде. Шул безгә бик ошый бассейнда йөзәргә. Шунысы куанычлы, бассейнга районыбыз халкы бик тә яратып йөри. Бүтән гаиләләре белән йөзүчеләр, рәхәтләнеп суны үз итүчеләр бар. Мәсәлән, байлар сабасыннан Арслановлар гаиләсе. Без һәр даим гаилә белән бассейнга йөрибез. Безнең иң яраткан урыныбыз шушы бассейн. 3 балабыздагы 3 яшьтән бассейнга йөриләр. Бик яратып тренировкаларны калдырмыйча көн сайын йөриләр. Гаиләбез белән мондый ярышларны көтеп торабыз. Байлар сабасыннан Илшат Галәвиев 3 улы белән бассейнга еш килә. Алар инде үзләрен йөзүдән башка күз алдына да китерә алмыйлар. Yüzү аларның тормыш рәвешенә әверелгән. Камил, синең хәлләрең ничек? Әйбәт. Абыйларыңа карап йөзәсең инде синеме? Бүген ничек соң йөздеңме? Әйе. Ничегрәк йөздең бүген? Әйбәт. Үзең теләгәнчә булдымы? Әйе. Әти белән курыкмыйбыз. Бүтән ярышларда җиңәбез. Ничәнче класста укыйсың? 4-нче. Әйе. Мондый ярышларда катнашканың бар идеме әле? Әйе. Ничәнче урынны аласың? 1. Бүген ничәнче урынны алырмын дип уйлап торасың инде син? 1, 2. Безнең Сабада гомумән бик әйбәт, бүтән условия бар спорт ягына. Балаларга йөрисә генә. Безнең главабызга Рәис Нургалиевскә бик зур рәхмәт. Шулай ук Саба бассейны директоры да бик әйбәт. Бүтән әйберне тәртиптә тота, бүтән әйбер тәртип. Бик зур рәхмәт аларга. Безнең бүгенге сюжетыбыз әлеге бәйгедә катнашып беренчелекне алганнарның исем-фамилияларын санап чыгу түгел, ә бәлки районыбызда яшәүчеләрнең бассейн белән тыгыз бәйләнеше, халыкның яшәү рәвеше, суны үз итүләре хакында әйтү иде. Гаилә елында мондый күркәм ярышлар күп булыр. Безнең бассейнга рәхим итегез, килегез, яратып йөзегез диде бассейн директоры ярышларның баш хөкемдәре Гөлназ Сафина бүләкләр тапшырган вакытта. Шунысы куанычлы, әлеге бәйгедә катнашучы бер генә бала да бүләксез китмәде. Узган шимбәдә Саба Арена спорт мәктәбендә Совет гаскәрләренең Афган җирләреннән чыгарылуына 35 ел тулуга һәм сугышчы якташларыбыз истәлегенә багышланган волейбол турниры үтте. Чара яшьлек яшьләр үзәге тарафыннан оештырылды.
Спорт чарасы һәр вакыттагыча тантаналы шартларда ачылды. Сәламләү сүзен Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов әйтте. Турнирны ачу тантанасында шулай ук район яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Афганчылар берлегенең Саба районы буенча җитәкчесе Илшат Әхмәтшин, Саба районы волейбол федерациясенең элеккеге рәисе Фәнис Вәлиев, Афганчы ветераннар, сугышчан туганлык бөтен Россия ветераннар иҗтимагый оешмасы, Татарстан төбәк бүлекчәсенең Саба җирле бүлеге рәисе Айдар Садыйков, махсус хәрби операциядән ялга кайткан Шәмәрдән егете Инсаф Сагиров катнашты. Барысы да уенчыларга уңышлар теләде. 32 елларда инде без мондый яхшы үткәрәбез. Афганстанда хәле булган егетләр истәлегенә. Бу егетләргә бик зур тәрбия чарасы булым. Һәм алар егетләр бу безнең яшка бик атлап киләләр. Без, конечно, иң беренче 90 елларда оештырганда үзебез спонсорлар табып эшләдек. Иң зур рәхмәт әйтәсем инде беренчедән минем афганец ветеран бар инде, Халтович Шарипов. Ул эшләде Шәмәрдән газ үткәр компрессор станциясында. Аның җитәкчесе бесменный дип әйтәм инде. Рәшат Габдуллаев инде. Ул безгә бик күп булышты инде. Аның янына нинди помощь сорап керәбез, менә спонсор буенча инде яхшылап керергә. Ул безне полностью обеспечит. Аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бүген ачып җибәрдек ярышны. Алла бирсә, киләсе елларда инде бу Афганстанда хәле булган егетләр истәлегенә башлаган турнир дип әйтелгән бит инде. Алла бирсә, киләсе елларда без уже Чечняда хәле булганнарда искә алабыз. Чөнки центрда памятник битендә Афганстан, Чечня сугыш монда үзенә алган инде. Һәм безнең битендә егетләр Свода хәлак булды. Шактый егет дигәндәй районда инде. Алар истәлегенә дә Саба район хакимияте яшькә ачыгын комплекс юлый. Но мемориал шәһәр бар инде. Шуңа күрә киләсе ярышларда инде без аларга да Афганстанда гына түгел, Чечняда һәм башка кайнатмаларда Украинада хәле булган егетләрне искә алып ярышлар үткәрәбез дип ышанып калам инде. Уеннар 2 мәйданчыкта оештырылды. Традицион турнир быел 32-нче тапкыр үткәрелде. Районыбызның 21 яшькә кадәр булган егетләр командалары, барлыгы 12 команда, кубок өчен көч сынашты. Юлбат егетләренең волейболда беренче катнашулары гына түгел, үз җирлекләреннән Афган сугышында катнашкан авылдашларын, аның кылган батырлыгын да яхшы беләләр. Шуңа күрә бу ярышта катнашу алар өчен намус эшедә. Менә шу ярышта без 2нче тапкыр катнашабыз. Теге елны килгән идек. Теге елны бик әйбәт уңышка ирешеп булмады. Кызганычка каршы, ләкин бу елны җиңәчәкбез. Алла бирсә, бит, әйе. Менә бүгенге уен нәрсә күрсәтте инде сезгә? Беренче уенны уйнап чыктыгыз бит инде. Шулай бит, кайсы команда белән уйнадыгыз? Без Мишән командасы белән уйнадык. 2-0 җиңеп чыктык инде без аны. Бик әйбәт команда. Тырыштылар, әйе. Саба эчендә менә недавно гына ШВЛ ярышы узды һәм без шуның бөтен Саба арасындагы этапта 2нче урынга ирештек. Алар безнең өчен тырышалар, шуңа без алар белән горурланабыз. Безнең үзебезнең дә авылда да Харисов Илгизар дигән бер абый бар иде. Ул инде юк һәм без аның белән бик горурланабыз тоже. Һәр команда зур әзерлек белән килгән. Үз уеннарын алар Афганда һәлак булган якташларыбыз рухына багышлады. Үзара очрашуның нәтиҗәләренә килгәндә, быел тулы җиңүне Тимершык егетләре яулады. Кубокта аларга тапшырылды. 2нче урында Саба урта мәктәбе командасы, 3тә Юлбат уенчылары урнашты. Бу көнне чара кунаклары һәм турнирда катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәм Афганда башларын салган якташларыбыз һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Давам итәбез. 20 февраль көнне шаңғы спортын сөючеләр Лесхоз бистәсенең шаңғы трассасына җыелды. Шаңғысын алты көннәрендә ярышларны үткәрәбез. Барызга да иң главный лиценз алган лицензны кайтарырга көннәр җиңгә омтыла. Җиңәргә әйтеп киттер бүген бәйрәм. Без инде көнне бәйрәм әйтә беләбез, ялда әйтә беләбез, шунда эшләп беләбез, спортта шөгыльләнә беләбез. Шуңа күрә матур итеп кенә барып кайтып, аннары кайтып нигездә шәм манасына матур итеп бәйрәм итәрсезгә. Шәхси команда ярышлары бюджет оешмалары, предприятиеләр һәм шәхси эшмәкәрләр өчен үтте. Бюджет оешмалары арасында 3нче урынны финанс бюджет палатасы 2, 2нче урынны башкарма комитет, 1нче урынны финанс бюджет палатасы 1 командасы яулады. Предприятиеләр арасында Шәмәрдән газ үткәргечләр линиясы командасы 3, Саба цинк 2, Саба газ идарәсе 1нче урынны алды. Шәхси эшмәкәрләр арасында Руслан Даминов һәм Ришат Мөбәрәков үз яшы категориясында беренче килде. 2нче көнне шәхси команда ярышлары авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм авыл җирлекләре арасында үтте.
Hürmetli televizor караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Безнең эфирны җырлы бүләк тапшыруы дәвам итәчәк.